Эфирда одна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 5 апрель җомга киче бу. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркем әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача: мәдәният, халык күңеле көзгесе, һөнәри бәйрәмнәре уңайыннан әлеге өлкә хезмәткәрләре тәбрикләнде. Укучылар каникулда да белем топлый. Сәләтле балалар мәктәбендә өстәмә шөгыльләр үтте. Изге Рамазан айының 26 көнен тамамлыйбыз. Районда дини чаралар, ифтарлар уздыру дәвам итә. РСФСР ТССРның атказанган урманчысы, Октябрь революциясы, почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннаханов истәлегенә шахмат ярышлары үтте. Россия социаль фонды Татарстан Республикасы буенча бүлекчәсенең Саба районара клиентлар хезмәтендә узган 2023 елга йомгак ясалып, агымдагы елга бурычлар куелды. Клиентлар хезмәте җитәкчесе Марат Мөхтәсимов хисап докладында оешманың узган елгы эшчәнлегендәге барлык төп моментларны чагылдырды. Клиентская служба на правах отдела в Сабинском районе является структурным подразделением отделения Фонда пенсионного и социального страхования Российской Федерации по Республике Татарстан. Выполняет комплекс задач по пенсионному и социальному обеспечению. Россия Федерациясы пенсия һәм социаль иминiyat фондының Татарстан Республикасы буенча 8 номерлы пенсия билгеләү бүлегендә 24 хезмәткәр эшләй. Алар Орша, Әтнә, Балташ, Кукмара, Теләше, Саба районнарына хезмәт күрсәтә. Отдел установления пенсии оказывает практическую помощь отделению Социального фонда России по Луганской Народной Республике в пересмотре пенсии гражданам, проживающих на территории Луганской области в городе Алчевск. В клиентской службе на правах отдела в Сабинском районе размещены бумажные дела граждан в количестве 1440, получающих пенсии в городе Алчевске. В нашем отделе выделены 3 специалиста, которые осуществляют пересмотр пенсии. 6 номерлы пенсияләр һәм социаль түләүләр бүлегенә югарыда санап кителгән 6 районга балык бистәсе дә өстәлә. Бу бүлектә 20 белгеч хезмәт куя. Саба районы буенча пенсия алучы 9807 кеше яши, шуларның 40% айлык түләүне почта бүлекләре аша, 60% картага ала. Ежедневно проводится анализ поступивших процессов, позволяющий выявлять выплатные дела, по которым требуется организовать формирование доставочных документов. В целях контроля за отработкой таких процессов в конце рабочего дня проводится повторный мониторинг. Ана капиталын билгеләү бүлеге җитәкчесе вазифаларын вакытлыча башкаручы Гөлнар Шафикова бала туу һәм тәрбияләү белән бәйле айлык пособие алу шартлары белән дә таныштырды. Главными задачами специалистов является качественное, своевременное рассмотрение заявлений и принятие правомерных решений. Ведется ежедневный контроль сроков рассмотрения заявлений, а также еженедельный анализ выявленных ошибок. Киңәшмәдә районның клиентлар хезмәте белән тыгыз элемтәдә эшләүче ведомство вәкилләре һәм район башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов катнашты. Сезнең коллектив өлкән буын вәкилләре мәнфәгатьләрен яклауга юнәлдерелгән зур бурычны башкара, диде район җитәкчесе. Кешенең киләчәктә тормышы, өлкән яшьтәге тормышы сезнең кулда дип әйтергә кирәк инде. Инде ничәсәк тә яңалыкларны тулып барабыз. Инде ул кайсы гына структура булмасын. Bu көндә sıfırlaştırу бара. Һәм инде сездә дә беренче экспериментлар сездә уза, да башы авыр, но нинди генә яңалыклар кермәсен, артка чиккәнебез юк. Башы уңайсыз, эшли торганнан соң инде элеккә кайтасы килми. Чарада катнашкан Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча бүлекчәсе юридик бүлеге җитәкчесе Эльвира Хамидуллина агымдагы елга бурычларны атады. Әлеге бүлек безнең лидерлар исәбендә быел гомуми рейтингта 3нче урында бара. Шуңа күрә монда шундый күңелле уйлар белән килдек. Безнең фонд билгеле булганча Россиядә бүгенге көндә иң эре, иң зур дәүләт институты халыкка хезмәт күрсәтү буенча безнең барлык кешеләр туганнан алып инде ялга чыкканчы барысы да бездә исәптә тора. Саба районы безнең һәрвакыт шундый алдынгылар арасында һәм алар безнең инде әле бер оешмага оешканчы ук димәк инде үзләренә тагын берничә районны кушып та бергә эшләделәр. Шуңа күрә аларның оештыру, димәк безнең эшне башкару башкаручылар арасында алар шундый төп районнарның берсе, опорный дип әйтергә була инде. Шуңа күрә аларга иң югары бәя.
2006 елда оештырылган пенсионерлар берлеге эшчәнлеге 3-нче яшь университеты социаль әһәмиятле проектны гамәлгә ашыру буенча берлек җитәкчесе Газинур Габдылхаков чыгыш ясады. Бу проект кысаларында пенсионерларны компьютер белән эш итүгә, интернет куллануга өйрәтү оештырылган. 503 пенсионерны берләштергән җирле бүлек өлкән яшьтәге кешеләргә эштәлекле ял оештырырга, аларны файдалы дәресләргә җәлеп итәргә мөмкинлек бирүче бик күп кызыклы социаль әһәмиятле чаралар үткәрә. Безнең пенсионерлар мәдәни, спорт ярышларында, шахмат һәм шашка турнирларында актив катнашалар һәм призлы урыннар яулыйлар. Чараның ахырында хезмәт алдынгыларына бүләкләр тапшырылды. Зөлфия Халикова югары белем алуга ук биредә эшли башлый. Бүгенге көндә 20 еллык эш стажы булган ханым, төп белгеч эксперт. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Зөлфия Рафис кызы мактау грамотасы белән бүләкләнде. Без инвалидларга да хезмәт күрсәтәбез. Техник ярдәм буенча санаторийлар предоставляция ителә. Эш күләме артты, әлбәттә, инвалидлар бик күп киләләр безгә. Аларның һәрберсенә аңлатырга кирәк. Электрон рәвештә дә безгә мөрәҗәгать итәләр бит, ансында бик әйбәтләп аңлатып утырырга кирәк, инде вакыт күп кирәк. Киләчәктә гражданнарга хезмәт күрсәтү сыйфаты тагын да күтәрелер, яңа технологиялар кергәч ярдәм чаралары тизрәк һәм уңайлырак итеп башкарылыр дигән өметтә калабыз. Ямлы язда дөньяга нур, җылылык, матурлык өләшүче мәдәният хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Аларны тәбрикләү тантанасы хакында Әлфия Мөбаракова сюжеты. Районыбызның мәдәният учагында эшләүчеләр ел дәвамында көнне төнгә ялгап халыкка мәдәният хезмәте күрсәтә. Календар битләрендә булганнарын да, үзләре уйлап тапканнарын да бер тигез дәрәҗәдә халыкка тәкъдим итә алар. Кайчан ял итәләр дисезме? Елга бер тапкыр. Үз һөнәри бәйрәмнәрендә дисәк тә ялгышмабыздыр. Нинди генә эшләр булмасын, кайсы гына вакыт булмасын, алар үз хезмәтләрен тырышып эшлиләр. Һәм инде үзебезнең дәүләтебез дә моңа булыша. Минем әйтәсем килә, менә без бик авыр чорны уздырдык, ул пандемия вакыты дип әйтик инде. Алар өйләреннән бөтен халык белән үзләренең хезмәтләрен шулай ук дәвам иттеләр. Инде бүгенге көндә безнең менә СВО белән бәйле халыкның сындырмавы, аларның зур өлешләре кирәк. Көн сайын алар үзләренең хезмәтендә ничек булса да халыкның матур яшәвен теләп, һәм инде үзебезнең бөтен районыбызга мин рәхмәт әйтәсем килә. Bütün җитәкчелекләргә, үзләренең коллективлары белән, шушы мәдәниятта хезмәт итүчеләр белән бергә безнең тормышның элексен онытмау һәм бүгенгесен ничек тә тормыш итәргә матур итеп, һәм киләчәк турында уйлауны алар бергә матур итеп эшлиләр. Аларның зур хезмәтләре өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә аларның уңышлары ул безнең уңышларыбыз. Саба районы мәдәният хезмәткәрләре быелгы бәйрәмгә яңа төсмерләр өстәгәннәр. Алар һәр тармак эшчәнлеген, моңа сәнгать мәктәбе керә, китапханә, мәдәният йорты, аның үткәнен, бүгенгесен видеога төшереп, үз-үзләренә тәкъдим иттеләр. Залда отыручы мәдәният хезмәткәрләре киләчәккә хыялда сәяхәт кылды. Видеофильмны карап чыкканнан соң, иң-иңнәргә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Саба муниципаль районы һәм мәдәният бүлеге идарәсенең дипломнары һәм грамоталары тапшырылды. Көн белән төн тигезләшкәч бәйрәм итә торган яз бәйрәме Нәүрүзне район үзәге Байлар сабасында узган шимбәдә билгеләделәр. Мәдәният йорты каршындагы майданда уен-көлке, җыр бию тантана итте. Янәшәдә учакларда төп сый, боткалар куерды. Яше карты, баласы чагасы спорт бәйгеләрендә катнашып күңел ачты. Теманы Раилә Галявина дәвам итә. 30 март шимбә кичендә район мәдәният йорты тирәсеннән күтәрелгән күк төтен, учак исе райондашларыбызны бу тирәгә чакыру кебек кабул ителде. Һәм күпләр билгеләнгән сәгатькә гаиләләре белән бирегә ашыкты. Елда көн үзәгендә якты вакытта бәйрәм ителә торган Нәүрүз быел менә шулай кичкә калды. Изге аебыз Рамазанның 20нче көненә туры килү сәбәп белән авыз ачу, ифтар сәгатьләренә уңайлап шулай булды ул. Иң элек рәт-рәт тезелеп казаннар асылды, учаклар ягылды, пешерәсе ботка ярмалары әзерләнде. Җаваплы оешмалар кешеләре бу эшкә бар күңелләре белән алынды.
Ничек әзірлейсіз? Су салабыз дағын. Қойнатабыз көбейтіп, май салабыз енді. Су істейміз әзірек. Главный майы көп. Әйе. Бик көп май салып, сары бұтқасы. Бәйрәмнің төп сыйы. Ауыз ашырға үлгіртірге келеміз. Әйе. Ирек абый, нинде бұтқа әзірлейсіз бүгін? Biz yıl sayın tradisiyinde burayı butkası pişiremiz. Balık bir yaratım ala. Onu kişiler bir gerekteyindi. Burayını yaratala, burunlu tutmalıyız. Tırışamız ne? Allah mesela bir yıldağın tradisiyonu tutmuşa matur ittirip kerimizi vergeydi. Demek ki pişirip. Бұтқалар куйырған орада сәхнә түрендә Нәүрүз тамашасы башланды. Келген халык та ипләп кенә шул тирәгә күчте. Мин сезгә 3 аяклы казаннарда тәмле бутка хәзерләтүче Әзифә әбигез булырмын. Нәүрүз буткасыдай татлы, майдай ягымлы сүзләрем күңелләрегезгә хуш килсен. Нәүрүз котлы булсын. Нәүрүз мүбәрәк бар! Яз гүзәле Нәүрүзбикә дә озак көттермәй килеп җитте. Матур котлауларын әйтте, теләкләрен җыры белән дә дәвам итте. Алга таба район мәдәният йорты хезмәткәрләре җыр моңнары, биюләре белән концерт программасы тагын да җанланды гына. Нәүрүз, Гөлбакча фольклор төркемнәре чыгышлары аеруча яратып кабул ителде. Авыз ачу вакыты җиткәндә учакларда боткалар да куерды. Халык ташкыны кабат бу тирәгә агылды. Шират булып тизелгән һәр кемнең кулында савытлары биеп кенә торды. Алар тиз арада Нәүрүз бәйрәме сые тәмле боткалар белән тулды. Кемдер аны шунда ук авыз итте, кемдер ифтарга диеп сумкасына салып өенә ашыкты. Нәүрүз боткаларынан авыз итә башладылар кунаклар. Боткалар әзер. Саваплы ботка. Саваплы ботка. Бүгенге бәйрәм, Нәүрүз бәйрәме бик күңелле үтә. Менә инде авыз ашырга ботка алдык, уеннарда уйнадык. Бездәге балаларга уен уйнатырга өлгердем. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, бик күңелле. Янәшәдә спорт уеннары җанланды. Оешма предприятиеләр күп итеп бүләкләр әзерләп кызыклы ярышлар оештырдылар. Аларда балалар да, өлкәннәр дә бик яратып катнашты. Җиңүләр белән бәйрәм бик матур итеп узып та китте. Шул көннән Сабада тулы хокуклы яз тантана итә инде. Уку энә белән кыю казу, фән олимпиадаларына әзерләнү укытучыдан да, укучыдан да бик нык тырышлык, түземлек таләп итә. Ел дәвамында Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә аерым фәннәр буенча районыбыз укучылар өчен өстәмә шөгыльләр үткәрелә. Язгы каникул көннәрендә дә бу эш дәвам итте. Фән олимпиадалары укучыларның танып белү активлыгын камилләштерергә һәм үстерергә, өстәмә әдәбият белән дә җентекләп эшли белергә ярдәм итә. Укучы һәм укытучының бердәм эшчәнлеге, тырышлыгы, мәктәптәге матди-техник базаның ныклыгы олимпиадаларда нәтиҗәгә ирешүнең төп шартлары булып тора. Язгы каникул көннәрендә Сабаның сәләтле балалар мәктәбенә район мәктәпләреннән төгәл фәннәр белән кызыксынучы укучылар җыелды. Биредә алар белән иң көчле укытучылар һәм Казан федераль университеты аспирантлары шөгыльләнде. Әлфира Сабаның әлеге мәктәбендә химия, биология фәннәреннән укучыларга белем бирә. Һәм шын мәгънәсендә укучыларны әлеге фәннәргә гашыйк итә. Укучылары ел сайын олимпиадаларда химия, биология фәннәреннән җиңүләр яулыйлар. Әлеге юнәлештәге югары уку йортларына укырга керәләр. Олимпиада материаллары бик катлаулы. Шуңа ул үзе дә даими рәвештә фәнни әдәбиятны өйрәнә. Теория өлешенә генә түгел, практик өлешне үзләштерүгә дә нык басым ясый. Ел сайын диярлек быелгы уку елында дагы республикада Аллага шөкер уңай нәтиҗәләргә ирештек. Химия фәненнән Путь к Олимпу республика олимпиадасы бар. 2 укучыбыз призер булдылар, 8 һәм 9 класс укучылары. Химиядан региональ этапта 4 укучы катнашу бәхетенә ирештек.
3 оқушым призер болды 8-10, 11 класс оқушылары. Биология фәнінен шулай ук региональ этапта катнаштык. 9 класс Ахмедзянова Аделина победитель болды. 8 класс оқушысы 10 класс оқушысы призер болдылар шулай ук. Һәм быел менә беренче тапкыр экология фәнен дуал киң кырлы фән, котлаулы, һәм аның өстәмә инде изләнү эше белән шөгыльләнү этабы да бар, проектный деятельность инде. Без быел катнашып 8 класс оқушысы менә Гайнуддинова Ландыш, Аллаһка шөкер дип әйтәм инде, без республикада урын алдык. Әле моңарчы без әле ул этапка менә барып җитә алмаган идек. Аллага таба инде Алла бирсә, экология фәненнән дә менә шулай күтәрелеп, алга таба зур уңышларга ирешебез дигән нәтиҗәдә калабыз. Әлфира Рифкатовнаның укучысы Аделина Әхмәтҗанова кичкенә сыйныфлардан ук максатчан рәвештә химия, биология фәннәре белән шөгыльләнә һәм аның нәтиҗәләре дә бик яхшы. Мин инде берничә ел химия, биология, экология фәннәрен тирәнтен өйрәнәм. Минем укытучым Әлфира Рифкатовна, без аның белән бик күп өстәмә шөгыльләнәбез. Ел саен олимпиадаларда катнашып, мин урыннар алам республикада. Инде менә быелны биология фәненнән мин бөтен Россия табына уздым. Ул апрель аенда Сочи шәһәрендә узачак. Хәзерге вакытта аңа нык әзерлек бара. Татарстан Республикасының биология җыелма командасы составында мин 10 көнлек сборга китәчәкмен. Әлбәттә өстәмә шөгыльләнү кирәктер дип уйлыйм, чөнки дәрестә үткән тема гына җитми, дәресләр вакыты җитми, булай өстәмә әзерләнгәндә теманы яхшырак аңлап була. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе Казан Федераль университеты белән тыгыз элемтәдә хезмәттәшлек итә. Язгы каникул көннәрендә университет аспирантлары район мәктәпләренең математика фәне белән кызыксынучы, фән олимпиадаларында катнашучы укучылар өчен дәресләр бирде. Гомумән, мондый дәресләр агымдагы уку елында һәр атна сайын үткәрелә. КФУ гына түгел, ул безнең университет каршында эшләп килүче региональ фәнни белем бирү математика үзәге тарафыннан оештырыла торган проект. Миңа билгеле булганча, әлеге интернет мәктәп безнең математика үзәге белән элемтәгә кереп, безнең белән хезмәттәшлек итәргә теләде һәм безнең җитәкчелек инде моны хуплап, безгә дә монда эшләргә балалар белән өстәмә дәресләр алып барырга тәкъдим итте һәм инде без ризалашып монда килдек һәм хәзерге вакытта онлайн һәм менә килеп китеп шундый форматта дәресләр уздырабыз. Фән олимпиадаларына әзерләнү моментыгына да укучыга бик күп мәгълүмат, белем бирә. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә үткән өстәмә шөгыльләрнең нәтиҗәле булачагын максат итеп куялар. Билгеле, уңай нәтиҗәләрне күрү өчен әле күпмедер вакыт кирәк булачак. Безнең сәләтле балалар мәктәбендә инде төгәл фәннәргә, әйтик шул математика, химия, физика фәннәренә һәр вакытта да аерым бер караш булды. Алар инде бер зур урын алып тордылар. Инде без бу уку елында Казан Федераль университеты белән математика буенча укулар оештырып җибәрдек. Казан Федераль университетының аспирантлары, укытучылары безнең мәктәп базасында, безнең мәктәп һәм шулай ук районыбызның математика фәнен сөюче укучыларны җыеп, аларга инде мәшә олимпиадный математика буенча дәресләр бирәләр. Инде без монда укучылар математика буенча олимпиада мисалларын, мәсьәләләрен карыйлар, шушы темаларны ачалар. Инде әлбәттә ниндер нәтиҗәгә ирешер өчен 1-2 дәрес кенә түгел, ә моның белән инде системалар рәвештә шөгыльләнергә кирәк. Ниндер зур нәтиҗәләргә ирешер өчен әлбәттә инде безгә күпмедер вакыт кирәк булачак. Бу уку елында, апрель аенда без үзебезнең мәктәп базасында математика буенча республика күләм олимпиада үткәрергә планлаштырабыз. Инде теләге булган, үзенең көчен сынап карыйсы килгән һәрбер укучыны олимпиадада катнашырга чакырып калабыз. Сабаның айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнү мәктәбе әлеге юнәлештә эшчәнлекне алга табада дәвам итәчәк. Рамазан айы барган бу көннәрдә Саба Җәмигъ мәчетендә мәктәп яшендәге балалар арасында бик тә әһәмиятле дини чара булып узды. Районыбызның төрле авылларыннан килгән малайлар азан әйтүдә, кызлар вәгазь сөйләүдә көч сынашты.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dini şara Qozandagı Soba Yaqtaşları İçtimai Uyuşması inisiativası bilen Soba muhtasibati hem rayon medeniyet bölügi hizmetleşliginde uyuşturuldu. Beygi başlangancha barlı qatnaşuvchilarni hem beyram qonaqlarin Soba municipal rayoni boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Marat Karimov salamladi. Bizning Ramazon oyida chorlarimiz boytaq bo'la, yil davrida da muhtasibat tarafidan da bizim dini vakiller tarafından da bizning imamlarımız tarafından da masjidlarimizda choralar o'tib turadi. Ham endi bizning bu choralarga yordam etuvchi yetakchilarimiz da, yurtdoshlarimiz da, betaraf bo'lmagan xalqimiz da Allohga shukr bor. Beygide ул көнне 50-дән артык бала көч сынашты. Малайларның азанны дөрес итеп, татарча мәкам белән әйтүләренә хәзрәтләребез бәя бирде. Кызлар арасында иң оста һәм аңлаешлы итеп вагаз сөйләүчене ачыкларга мәчеттә белем бирүче мөгалимәләр ярдәмгә килделәр. Мәчет ул сәгатьләрдә төрле яктан яңгыраган моңлы азан тавышларына күмелде. Ашһаду ан ла الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. İmamlar Лисхоздан Әхмәт хәзрәт Сафин, Иләбердән Рушан хәзрәт Гыйлманов, Шәмәрдәннән Сәйид хәзрәт Мортазин һәр баланың чыгышын игътибар белән тыңлап, тиешле балларны кагаз битенә төшереп бардылар. Кызларыбыз сөйләгән вәгазьләрдә мәгънәле, эчтәлекле булулары белән игътибарны җәлеп итте. Аларның чыгышларын Собадан мөгалимәләр Рәсимә Рәхимова, Затия Галимҗанова, Лисхоздан Рәсилә Галиева, Шикшедән Алсу Ханнанова бәяләде. Ике группага минем 25 бала йөри. Бүгенгә шушы вәгазь һәм азан әйтү бәйгесенә мин 5 баланы алып килдем. Ул балалар субханаллах бик теләп килделәр, бик әзерләнделәр. Инде бик сөенечле булды. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шушы изге Рамазан айларында әҗер савабы да күп булсын. Балаларга да менә ниндидер белем алу бит инде үзләре өстендә эшлиләр. Аларга да бик файдалы булыр дип уйлыйм. Әлхәмдүлиллаһи. Мин шушында Тәслим апай белән килдем. Һәм бу бәйгедә мин тәһарәт алуны сөйләдем. Нәтиҗәләр чыгарылгач, бәйгенең иң яхшы азанчыларын һәм оста вәгазьчеләрне Соба якташлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Мәҗит Салихов котлады. Менә мин әйтүебездә, монда 60-тан артык бала килде. Иң яхшы күренеш. Biz indi Soba Yurttaşlar Uyuşması, İçtimai Uyuşma, bu bizden 2021 yıldan işi başladı. Biz indi türlü şartlar uzdurabız. Nihayet bizden Ramazan ayında Soba yerligine gelip gittik. Бәйге нәтиҗәләре буенча үз яшь категорияләрендә Собадан Разат Яруллин, Чулпычтан Самат Мөбәрәков, Татар икшермәсеннән Илнар Әхмәтханов беренче урынга. Камил Гурьянов, Раил Фасхетдинов, Нәсим Арсланов икенче, Шикшедән Тимур Ханнанов, Азамат Гатауллин, Гадел Зарипов өченче урынга лаек булдылар. Кызлар арасында җиңүчеләр Собадан София Камолова, Фируза Ярмиева, Зарина Гарифуллина, икенче урында Әминә Гыйлманова, Диләрә Шаихова, Гайша Галиева, өченче урында Сәйдә Гыйлманова, Әминә Гатауллина, Диләрә Зиядинова. Җиңүчеләргә дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Барлык катнашучылар кызыксындыру призларына ия булды. Соба якташлары иҗтимагый оешмасы вәкиле Айгөл Кыддусова һәр балага дугалар язылган китапчык һәм үзенчәлекле тәсбих бүләк итте. Бу истәлекләрне кадерләп саклагыз. Аллаһ Тәгалә сүзләре язылган бу дугалар сезне саклап, һәр даим изгелеккә чакырып торсын диде ул. Узган атнада Лисхоз урта мәктәбендә балалар һәм зурлар арасында Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган урманчысы Нургали Миннаханов истәлегенә багышлап районара тиз шахмат турниры үткәрелде. Шахмат уенын үзләштерә башлаган гына балалар әлеге уенда зур осталык туплаган шахматчылар арасында да кызу көрәш барды.
Район ара турнирга 9 районнан 270-ке якын кеше урта һәм өлкән яшьтәге шахматчы килде. Ярышларны ачу Әхмәт хәзрәтнең үтемле вәгазы изге дуга сүзләре белән башланып китте. Сабыр районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашучыларга шахмат уенында да, тормышта да дөрес юлны сайлап, җиңүләргә ирешүләрен теләде. Ярышларның төп хөкемдары Динар Закиров уенны үткәрү тәртибен аңлаткач, турнир башланып китте. Безнең бүгенге ярышта 9 районнан ең күчле шахматистлар килде, шахмат сөючеләр. Безнең инде бу районнар дип әйтәбез, инде Северный регион дип атала. Монда безнең 9 районнан бүтән кешене санасак 261 кеше бүген килде. Монда инде безнең иң күбе, иң кичкенә балалардан җыела. 2015 елдан кичкенәрәк балалар безнең бик күп җыелды. Шулай ук безнең мәктәп балалары бик күп. Иратлар һәм хатын-кызлар безнең улы яшьтәгеләрендә алар безнең елдагыча күп килә. Бу ярышны безнең традицион рәвештә күп еллар узгач, безнең катнашучылардан улларда үзгәрмәйне күбесенчә бүтән кеше яратып килә шу безнең ярышка елдагыча шу март ахырында. Безнең спорт мастерлары группасы бар, ул инде безнең кандидат мастера спорта һәм мастер спортлар. Ул безнең категорияда 11 кеше хәзерге вакытта безнең катнашалар. Анда инде безнең 8 ират һәм 3 хатын-кыз. Кеше яшьтәгеләр турнирга айрыша күп килгән иде. Күңелләрендә булган җиңүгә омтылыш уеннарда да ачык чагылды. Гаиләдә шахмат уенына мәхәббәт күреп үскән балалар алга таба да аның белән максатчан шөгыльләнәләр. Балташтан Зәринә Сәмигуллина әбисе Рушания ханым белән килгән иде. Әти мине шахматка өйрәтте, ул автосервис тота. Кичкенәдән өйрәтә башлады. Бик тырышып нитә. Минем белән шахматларга дәванием йөри. Иң главный болельщик ул. Шахмат иң борынгы уен төрләренең берсе. Логик тиз фикерләү, көндәшеңне бәяли һәм йөрүшләрне алдан күрә белү җиңүгә ирешүнең шартлары булып тора. Яңа гына мин бер партия уйнаган идем. Партия авырак иде инде, но мин җиңә алдым. Шахмат уены белән шөгыльләнү өчен мәктәпләрдә дә менә дигән мөмкинлекләр бар. Балаларны шахмат уйнарга өйрәткән мөгаллимнәр үзләре дә көчләрен сынап карадылар. Гаиләләр уены дип әйтергә була инде. Основном яхшырак уйныйлар гаиләдә уйнаганнар инде. Гаиләдә кемдәрнең ата-аналары, шулар балалар белән уйныйлар, шул очракта яхшырак уйнычылар чыга инде. Шахмат бүлмәсе бар, анда шахмат такталары бар, сәгатьләре бар инде. Любой моментта кіріп уйнарга була. И 1-нче класстан 4-нче класска безнең дәрестән соң шөгыльләр бар инде, занятиялар. Атнага бер тапкыр инде. Шахмат ул спорт төре инде, ул уен дип кенә карамыйм. Мин аны спортчы булырга кирәк аның өчен. Җиңергә омтылырга, беренчелекне алырга омтылырга кирәк инде шахмат уен. Шул дип беләм мин. Миңа шахмат уены ярдәм итә тормышта кыен вакытта ситуациялардан чыгарга, решение кабул итәргә ярдәм итә. Безнең шахматта йөргән һәр ходыбыз ул безнең решениебез. Тормышта да шул миңа чагыштырып карый, минем тормыш белән шулай итеп. Балалар арасында шул берәр класс алсак, 20 бала арасында 3-4 шахматист барбер табыла. Нинди генә класста укытмагымызда алар кызыксынулары бар аларның. Шахматка инде без интересно русча итеп әйткәндә подогревать должны. Һәрвакыт аның өчен безгә интернеттагы ресурслар бик булыша. Һәм инде укытучының үзенең теләге булырга тиеш балалар белән эшләргә. Шахматта инде мин иң авырлыкны шунда күрәм. Бала интеллектуаль яктан да развит булырга тиеш. Шул ук вакытның характер да көчле булырга тиеш. Ул җиңелүдән соң сразу юк мин уйнайм дип китергә тиеш түгел. Һәм шул ук вакытның үзенең кызыксынуы да булырга тиеш. Менә шул 3 качествоны без балаларда эзләп, һәм аларда аны развивать итәргә тиеш. Үзем бүген тренер буларак 7 бала алып килдем бу ярышка. Бу ярышны бүтән балада көтеп ала. Алар шатланып киләләр һәм уйныйлар. Балалар төрле яшьләрдә, кичкенәләр дә бар, началкалар да бар.
9 классқа қадар. Ярышларның барышын судьялар коллегиясы күзәтте. Һәр кем җиңүчеләрне игълан итәсе минутларны көтеп алды. Мәктәп укучылары арасында җиңүчеләр 5 яшь категориясында бүләкләнде. Саба, Мамадыш, Орша, Кукмара, Балташ районы укучылары җиңү пьедесталына күтәрелделәр. 18-55 яшьлекләр арасында Кукмарадан Диана Гарафетдинова белән Шәмәрдәннән Нияз Низамиев җиңүчеләр булды. Ветераннар арасында Теләшедән Элим Грита һәм Оршадан Марсил Халилов җиңүгә ирештеләр. Мен хәзер инде пенсионер, үземнең кечкенә генә бизнес бар безнең, үземнең площадка, шушында үземнең КФХ бар, крестьянское фермерское хозяйство. Ул эштә бара. Кыскасы, безгә соңгы көннәрдә хәтле эш белән тәэмин ителгән. Безнең ашарда белән шахмат клубы ачылды. Анда да шактыгына балалар йөри. Менә бу көннең нәтиҗәсе безнең һәрбер бала приз белән кайтып китте. Бу бик сөенечле хәл. Менә Алмазгатин республика чемпионы 2 мәртәбә. Монда улар беренче алды. 8 очкадан, 7 очкадан 7 мөмкинлектән 7 очка җиде. Спорт мастерлыгына кандидатлар арасындагы турнир Кукмарадан Зөләйха Хужина белән Шәмәрдәннән Альберт Сайфетдиновка җиңү китерде. Иң өлкән һәм иң яшь катнашучылар 80 яшьлек Хәмит Мөхтәсимов белән 4 яшьлек Ильяс Мөхәммәтов та бүләкләнде. Җиңүчеләргә һәм призлы урыннарны алучыларга Рәис Миннеханов грамоталар, шахмат тактасы төшерелгән медальләр, акчалата призлар тапшырды. Узган елларда Саба аграр көллияте базасында беренче тапкыр РСФСР ТССРның ат казанган урманчысы, Октябрь революциясы почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннеханов истәлегенә тиз йөрешле шахмат буенча республика күләм шәхси команда ярышлары үтте. Бу хакта тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Ярышка республиканың 20 районыннан 50-дән артык яшь шахматчы килгән. Алар 2014-2015 елгы егет кызлар. Һәр команданың үз тренеры һәм үз җанатары бар. Уеннарга стартны Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары Алмаз Хусаинов бирде. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить родителей, которые прививают с малых лет своим детям любовь к спорту. Остается только пожелать вам, ребят, хорошо провести время, получить незабываемый и драгоценный спортивный опыт. И, конечно же, всем вам удачи, ребят. Районда Нургали Миннеханов истәлегенә теннис, шашка ярышларын уздыру спортчыларның көтеп алган чарасына әйләнде. Тиз йөрешле шахмат уены әле беренче тапкыр һәм зур масштабта үтә. Память Нургали Миннехановича у нас проходит уже больше 23 лет, 24 раз, по-моему, соревнования по настольному теннису. В какой-то момент мы посчитали, что Нургали Миннеханович, он интересовался, любил шахматы, это было его практически любимым занятием, насколько нам известно, поэтому не совсем нам показалось справедливым, что есть соревнования есть по настольному теннису, а по шахматам нет. Когда есть такие легендарные личности, которые занимались, достаточно на серьезном уровне играли в шахматы, нам показалось не совсем справедливым, что мы не используем авторитет этих личностей. Дедушка у меня шахматы очень любил. Я до сих пор помню, что приезжали друзья близкие домой, и они вместе играли в шахматы. Они часами играли, 2 часа, 3 часа, даже там еда оставала, которую бабушка приготовила. Также у меня перед глазами стоит, как я... То есть он не просто в шахматы даже играл, он даже на компьютере играл в шахматы. У нас был компьютер, я помню, как я ему запускал игры в шахматы. Күпчелек кунакларның безнең районга беренче тапкыр килүе, тәтеш спортчылары, тренерлары Рушания Цветкова җитәкчелегендә. Мы все из филиала Тетюши, который относится к шахматной школе города Казани имени Нижмеддинова Рашида Гибятовича. Мы впервые приехали с собой, решили принять участие 2014-2015 года рождения. Нам подарили такие подарки, очень красивые, спасибо большое. Что еще хочу сказать, у Семенова Анжелы и Панова Максима 3-й разряд юношеский, у Амира еще нет разряда.
Шахмат уйыны үзендә спорт, фән, сәнгать элементларын туплап, һәр яклы үсешкә этәргеч бирә. Шахмат уйнаганда балалар нәтиҗәле эшләргә, җиңүгә омтылырга һәм авыр вакытларда төшенкелеккә бирелмәскә өйрәнеп, чыныгып үсә. Шахматчы тиз һәм дөрес карарлар кабул итәргә тиеш. Бу уен аша күп нәрсәне алдан фаразларга өйрәнәсең. Фикерләү сәләте, зирәклек кебек сыйфатларны тагын да ныграк ачасың. Бик яхшы шахмат уйныйлар, әмма ләкин әле саба җирлегенә килгәннәре юк. Шуның белән алар бик нык шат. Каршы алу, урнаштыру искиткеч, әйбәт. Сабага сокланабыз. Мондый матур, зауыклы урыннар безгә әле бик сирәк очрый. Но инде шәк кына әйтеп китәсем килә балалар турында. Менә минем кырда Гатарахманов Азамат, бу җегетебез безнең шахмат белән инде күптән шөгыльләнә. Балалар бакчасыннан шөгыльләнә. Аның яхшы гына результатлары бар. Бүгенге көндә кыш көне Дибиосы шәһәрендә үткән командный турнирда ул чемпион булып калды. Блицта һәм беренче урын яулады. Инде менә уңяк Кырымда безнең кызыбыз Амелия Зиннурова. Бу кызыбыз да безнең детсадтан бирле шөгыльләнә. Бик яхшы уңышлары бар. Җәй көне узган елны җәй көне көз көне үткән ярышларда Россия беренчелегендә ул 3нче урын алды һәм хәзерге көндә дә бик яхшы результатлары бар. Менә сол якта безнең Насыреева Гүзел, бу кызыбыз тоже детсадтан бирле шөгыльләнә. Бүгенге көндә яхшы гына результатлары бар. Төрле ярышларда призлы урыннар алды. Тарихы ерак гасырларга туташкан шахмат уены бүгенге компьютер, гаджетлар дөньясында да популярлыгын югалтмый. Әлеге уенның иң төп әһәмияте кешенең интеллектуаль сәләтен үстерергә ярдәм итүдә. Балаларның кызыксынуы да, җиңүгә теләге дә көчле. Әлеге уеннар 8 сәгать дәвам итте. Командалар арасында 3нче урынны Мамадыш, 2не Яшел Үзәнлеләр алды. Саба районы командасы 1нче урында. Тагын 2 уенчыбыз шәхси команда зачетында беренчелекне яулады. Біздің инде бүгінгі ярышқа балаларыбыз отбор узып келді. Біздің 28 мартта узган ярышта лисхозда біздің бұл балаларыбыз ең яхшы результат күрсәткән балалар. Шул біздің ярыштың нәтиҗәләренә карап біздің команда җыелды. Безнең бу республика күләмендә уздырылган ярышыбызда біздің балалар яхшы результат күрсәтте. Шәхси рәвештә инде біздің урыннарга кирделәр. 2014 елга егетләр арасында біздің беренче урынны алды Гайзулин Ойдан, Собадан, егетләр арасында 2013 урыннан 13 елга майлар арасында безнең Низами Фисов беренче урын алды. Шахмат уены тормышның үзе сыман, үсәргә, алга барырга кирәк. Яшь шахматчыларның күбесе бу уенның дәвамлы булуына ышана. Өстәвенә бу әле Саба җиренә сәяхәт кылыр өчен бер сәбәп тә булып тора. Узган шимбәдә Байлар сабасының спорт комплексында су асты кемәсе диңгезчеләре көненә багышланган татарча көрәш бәйгесе узды. Ул 6нчы ел рәттән үткәрелә. Быел ярыш киң масштаб алып, 7 районнан яшь спортчыларны җыйды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Ярышларның тантаналы ачылышында Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары Алмаз Хөсәенов, районыбызның башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Саба һәм Теләш районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров һәм хәрби диңгез флоты ветераннары катнашты. Очень приятно, что в Сабинском районе в одни выходные проходит столько спортивных событий, и всегда приятно видеть молодежь на этих соревнованиях. Желаю вам крепкого здоровья, удачи в соревнованиях и достичь тех результатов, которые вы сами перед собой поставили. Успехов вам сегодня! Ең алдан барыгызны районыбыз башлыгы Раис Нургалиевич Миниханов исеменнән сәламлыйм. Барлык район халкы, барлык көрәш сөючеләр, барлык тренерлар исеменнән зур итеп сәлам бирәбез сезгә. Рәхмәт командаларга шулай итеп күпләп шушы ярышларга килгәнегез өчен. Очень радостно видеть, что ежегодно количество участников в этом мероприятии растет. Спорт, так сказать, это здоровый образ жизни. Спорт воспитывает вас как в физическом отношении, так и в моральном, психологическом. Ведь вы наши будущие защитники Отечества. И также выразить свое огромное спасибо спортивному комитету района и также руководителям нашего муниципального района за их большую и огромную поддержку. Без их поддержки этих соревнований не было. Түбән Симет авылыннан Илгиз Мөхәммәтгалиев хәрби хезмәтне атом су асты кемәсендә узган.
Birinchi statiyalı старшина хезмәт итү дәврендә 2 тапкыр ялга кайта. 80 елның 20 июнендә мен армия сафларына кабул ителдем. Армия хезмәтен 3 ел 87-90 еллар Хәрби диңгез флотында хезмәт иттем. 5 айымны Кронштадт, шәһәр Кронштадтта учеплар үттем. Су асты кемәләре буенча. Аннан инде Мурманск өлкәсенә җибәрделәр. Поселок Оленьюгова дигән поселокта су асты кемәсендә, атом су асты кемәсендә хезмәт иттем. Шушы балаларны инде шын патриотик егетләр булып, армия сафларында хезмәт итәрлек. Шуныгы алалар шушы көрәштә. Көрәш бәйгесен оештыруда башлап йөрүче Байлар собасыннан Хәрби диңгез флоты ветераннары активисты Фидаил Вакказов. Безнең оешмада менә шушы соба Хәрби диңгез флоты ветераннары оешмасында 30-га якын җегетебез бар, безнең активистларыбыз. Алар һәрдаим шушы менә ярышлар оештыруда, бәйрәмнәрне оештыруда актив катнашып киләләр. Мин үзем Севастополь шәһәрендә Кала диңгез флотында хезмәт иттем 2002-2003 елларда. Корабльдә связист булып хезмәт бигәйбәт. Шуңа күрә бүгенге көндә дә мин бик сагынып искалам. Безнең менә бу ярышны үткәрде игънәләшәләребез дә бар. Алар безнең хәрби диңгез флоты ветераннары әйберләре җегетләр инде һәм Киев бар белән Сабагра җәмгыяте үзләренең булышларын күрсәттеләр. И безнең Дакар автосалонындагы үзенең әзерлекне бүләкләрен әзерләде. Турнирда 119 яшь көрәшче бил алышты. Биредә районыбыз көрәшчеләреннән тыш Кукмара, Әтнә, Мамадыш, Яшелүзән, Орша районнарыннан һәм Казаннан килгән спортчылар да ярышты. Башкалабызның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында тренер булып эшләүче Динар Хәмдиев ярышка 4 егет алып килгән. Шуларның икесе призлы урыннарга лаек булды. Балалар белән бик кызык эшләргә миңа. Менә булай соревнованияларга йөрибез, бергәләшеп, җыелышып, Казаннар белән тәрбиялибез инде балаларны. Хәзер бөтен условиялары бар. Подаркаларда бик әйбәт, элек бит инде андай бүләкләрдә булмаган. Хәзер подарклар бөтен условиялар бар. Бөтен условиялар бар. Аллага шөкер, йөрибез. Кукмара командасында 7 яшь көрәшче. Салават Шакиров Балыклы авылыннан. Ул үз үлчәү авырлыгында пьедесталның 2нче баскычын биләде. Әлеге спорт түрі белән 5 ел шөгыльләнүче егет җиңүләремдә әтиемнең өлеше зур ди. Мин яхшырак катнаша ярдам, бик күп ярышларга бардым инде, күп җирдә җиңдем. Җиңүләр дә булды. Шактый өйдә әти белән шөгыльләнәм, әти шөгыльләнә. Җиңгәч тә инде әтине уйлыйм бер чакта. Ул күпме булышты, ярдәмләр куйды. Ярышлар 13 үлчәү авырлыгында узды. Иң яшь көрәшче Собадан Ислам Әскәров, иң матур техник алым күрсәтүче булып Тимерхан Әхмәтов, иң гадел көрәшче булып Әтнәдән Ильяр Мөхәммәтшин табылды. Җиңүгә омтылыш номинациясендә Казаннан Ранил Фазылов бүләкләнде. Тамашачы мәхәббәтен Собадан Раил Гыйлметдинов яулады. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче Сылтамаша кабатлап карый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубулашабыз. Яхшы яңалыклар гына ишетергә язсын.